Габдулла Тукайның туган көненә багышланган шигырь бәйрәменә җыелды. Быелгы бәйрәм аеруча үзенчәлекле, чөнки 26 апрельдә Бөек Тукайыбызга 140 яшь тула. Tarih büyük isimlerini bilen, büyük şahıslarga dünya bay, sanat dünyasında mayak olup, мәңгі яш Тукай. Шал илендә кызлар ташкан чакта, килгән чакта җиргә җылымай, шигырь бәйрәмнәре үткәрәбез, безнең күңелләрдә син, Тукай. Урам ташларından izlemeliz, Tукай баскан утлы izlerini, yüreklerde anısız izleriz, yüreklerde Tукай izleri. Tuman tili белән тел ачылган, дәшеп тора кырлай урманы, шүләлеләр белән кити-кити уйнаганнар ватыл урлар. Salkın kışlar bitip yaz kilgende, жылы яктан kışlar кайтканда, туган күнең синең Бөек Тукай, тугры халкың итә тантана. Туган җирең, халкың турындагы шигырьләрең мәңге яшь җирдән. Син үзең дә безнең күңелләрдә яшь Тукай булып